Күк йөзендә кара болыт белән ак болыт яшәгән, ди. Ак болыт якты ачык көннәрдә пәйда булса, кара болыт яңгырлы, караңгы, шомлы көннәрдә күренә икән. Бер вакыт ак болыт белән кара болыт арасында бәхәс купкан. Ак болыт әйткән: "Әй, кара болыт, синең караңгы йөзең аркасында бөтен күк йөзе, җир йөзен караңгыланып кала. Нигә син һаман кояш алдына чыгып басасың, ә?" дигән. Үзеңне бел, ак болыт. Бернинди эш кыра белмәгән килеш мине өйрәткән буласың. Мин ичмасам яңгыр яудырам, җирне сугарам дигән. Тегесе дә бирешергә теләмәгән. Ә мин, мин, мин ак, белдеңме? Ак, якты, ачык булгач, мине сиңа караганда күбрәк яраталар дигән. Шулай дигән дә ак болыт кояшның алдына ук барып баскан. Көязләнеп, боргалана, сыргалана башлаган. Тик бу ни хикмәт? Җир йөзе дә күләк астында калган, тирә-юньгә караңгылык иңгән. Эх, ак болыт, ак болыт! Нинди генә төстә булсаң да, болыт болыт инде ул. Кояшның дусты була алмый. Ә кара болыт ара-тирә генә күк йөзендә пәйда булып, җир йөзенә, табигатькә, тереклек дөньясына һәрвакыт шифалы яңгырларын сибеп китә, ди. Кешеләр аңа рәхмәтләрен укыйлар, ди. Әмма ак болытка да артык ачуланмыйлар, үпкәләмиләр икән. Чөнки ул бит ак болыт, пакь болыт. Иптәшләр, юк-бар белән шапырынганчы, теге яки бу гамәлегезнең файда китерү-китермәвен уйлагыз. Юкса ак болыт сыман оялып, кызарырга туры килмәгәе. Кошкырт утарында бер мактанчык әтәч яшәгән, ди. Таң атуга мин шундый, мин мондый, мин тегеләй итәм, мин болай итәм дип шапырына башлый да, кич җитеп караңгы төшкәнче мактана икән бу. Бер көнне күкрәген киереп, кызыл кикрикләрен тырпайтып, яр буеннан китеп барганда әлеге мактанчык әтәчнең күзе суда йөзеп йөрүче үрдәкләргә төшкән. Үрдәкләр су кошлары бит. Рәхәтләнеп чумып уйныйлар, куышып йөзәләр ди. Мактанчык әтәчнең күзләре кызган. Ярсуы тышка бәреп чыккан. Озак уйлап тормыйча, мин дә йөзәм беләм дип кычкырган. Судагы үрдәкләргә шул җитә калган. Алар яр буенда күкрәк киереп йөрүче әтәчне үртәргә керешкәннәр. Йөзә белсәң, йөзеп күрсәт, әйдә, дип кычкырганнар. Мактанчык әтәч уйлап та тормаган, елгага кереп тә киткән. Җитмәсә, суның иң тирән урынына туры килгән. Күрдегезме, менә мин ничек әйбәт йөзәм дип, кәпрәйсә дә бик тиз бата башлаган. Әмма суга тончыга-тончыга һаман йөзә беләм, йөзә беләм, беләм, беләм дип кычкыра икән. Әтәчнең батып баруын күреп, үрдәкләр ярдәмгә ашыкканнар. Ләкин тәкәббер әтәч аларны куып җибәргән. Китегез моннан, кирәкми миңа ярдәмегез, күземә күренмәгез, дигән. Шулай да су төбенә төшеп барган әтәчне үрдәк халкы тартып чыгарган. Яр буенда күшегеп, калтыранып ятканда да ул үзенең начар гадәтеннән арына алмаган. Күрдегезме, ничек йөздем, дип мактанып яткан. Әмма шул көннән башлап мәңгелеккә судан куркып калган. Кош-корт утарындагы су тагарагына да якын бармый икән хәтта. Эссе челләдә дә бер тамчы су капмый яшәгән. Һәркемгә мәгълүм, җан иясе сусыз озак яши алмый. Бу мактанчык әтәч тә сусавына түзә алмый, җан тәслим кылган. Үзенең мактанчыклыгы, тәкәбберлеге аркасында хәләл гомереннән колак каккан.